Ни разу зашить мои алмазы. Чаваш челги бурчухне тенже путмейнде. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыру татар драматургиясы, татар театры һәм татар драматурглары, драматургияның заманға бәйле үзенчәлекләре, театрлардағы ролі туған телгә йогынтысы хакында. Татар драматургиясы әдәбиятта чагыштырмача яшь тармак. Драматургия турдан-туры театр белән бәйле. Шуңа да татар театрының туган көнен татар драматургиясы үсеше белән бәйләп карау дөрестер. 1906 елның 22 декабрендә Казанда алдынгы яшьләр тарафыннан татар телендә беренче спектакль уйнала. Әлеге кичтә тамашачыларга Кызганыч бала һәм Гашыйк бәләсе пьесалары тәкъдим ителә. Бу көн тарихка татар театрының туган көне буларак кирип кала. Ләкин татар драматургиясы тарихы 1887 елга ук барып тоташа. Ул вакытта Габдрахман Ильясы, Фатих Халиди һәм Галиәскәр Камал кебек милли драматургларның беренче әсәрләре дөнья күрә. Әлеге драматургия заман таләпләренә җавап бирә. Революцияга кадәр чорда әсәр үзәгендә җәмгыятьтә үз урынын ачыкларга омтылган кеше сурәтләнә. Татар драматургиясы серле бер дөнья. Бүген республикабыз тарафыннан яшь драматургларны ачу, таныту, үстерү өчен зур эш башкарыла. Ул гына да түгел әле, халкыбыз игътибарын затлы сәхнә әсәрләренә юнәлтү өчен зур көч куела. Әлеге фикерне бүген күрешеп, очрашып сөйләшкән шәхесләребез дә кат-кат ассызыклабызды. Замана драматургия, татар драматургиясы кризис кичерә. Мин гел җавап бирәм, юк, җәмәгать. Элек та шулай иде, ләкин элек, мәсәлән, 70-нче, 80-нче, 60-нче, 50-нче елларда бездә 4 театр гына эшли иде. Камал театры, әлбәттә, Күчмә театры, Минзәлә һәм Әлмәт. Хәзер бездә 12 татар театры. Уфада һәм Башкортстанда 2 театр, Оренбургта бар, тагын бер театр, дәүләт театры. Һәм үзе бездә 9 театр. Һәм хәзер 10-нчы театр ачылды Мамадышта, хәзер муниципаль статусын алып. Актанышта да аларның саны үсә. Татар дәүләт театрларының. Нияз Рәүфович театрлар саны гына түгел, драматургларның әсәрләре дә артып тору кирәк дип белдерде. Сан гына түгел, сыйфат ягы да бар бит әле. Театраль тәнкыйтьчедән сыйфатлы пьеса нинди була ул дип сорамый кала алмадым. Спектакль үзе күп компонентлы эш, хезмәт. Һәм аның драматургның эше зур өлеше бар. Сюжет, ниндер тарих, аннары режиссерның концепциясы, бөтенләй ул бәлки үзгәртә ала, драматургның фикерен үзгәртә ала. Артистлар, аларның индивидуальлеге, алар режиссерның концепцияны җимерә ала кайвакыт. Җимерә түгел инде, алар бердәмлектә эшлиләр, ләкин режиссер күрә, әйе, менә бу концепция туры килми шу артистка, һәм концепцияны үзгәртәсе туры килә инде аңа. Аннары килә рәссам, аннары килә ут буенча рәссам. Хәзерге вакытта бик мөһим эш инде ул хәзер менә яктыру тугыда түгел, ә менә чынлап та ут партитурасын бирү өчен чын менә рәссамнарны чакырабыз без, татар театрлар. Аннары килә композитор, аннары күрәсез инде, аннары килә тамашачы һәм безнең хезмәткә ниндер бәя бирә. Тамашачының бәясе югары күрәмсең, чөнки театрга йөрүчеләр, иҗат сөючеләр елдан-ел арта бара икән. Информацион дулкын дип әйтәбез бит, мәгълүмат дулкыны. Ул театрдан зуррак, әйтик, бик зур безнең шагыйрьләребез бар, язучыларыбыз бар, ләкин аларның китаплары тиражы чагыштырырлык түгел. Менә мәсәлән, бер елга Камал театрына, менә шундый теге зәгыйф елына, пандемия елына безгә 135 мең кешедән артык кеше килде. Тамашачы килде карарга спектакльләрне. Уйлап карагыз. Татар театрының барлыкка килү тарихына әйләнеп кайтыйк. Оренбург укытучысы, күп кырлы шәхес Ильяс Кудашев-Ашказарский беренче профессиональ татар театр труппасына нигез салучы булып тора. Соңрак труппага артист, режиссер Габдулла Кариев кабул ителә. 1907 елда Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская килә. Ул татар театр тарихында беренче хатын-кыз актриса буларак эз калдыра.
1908 елда Габдулла Тукай театр труппасына «Сәйяр» дигән исем бирә. Театр беренче адымнан ук мәгърифәт, мәдәният, халык арасында демократик омтылышлар таралу чыганагы булып китә. Татар драматургиясының классигы булып Галиәскәр Камал санала. Соңрак аның исеме белән Татар академия театры атала. Камал артыннан драматургия өлкәсендә драма, комедия, мелодрама, музыкаль драма жанрында иҗат итүче яңа исемнәр пәйда була. Алар арасында иң күренекле драматурглар Гаяз Исхакый, Кәрим Тинчурин, Мирхәйдәр Фәйзи, Нәкый Исәнбәт һәм башкалар. Соңрак Татарстанда урамнар, театрларга әлеге шәхесләрнең исемнәре бирелә. Әгәр дә без драматургияны югалтабыз икән, безнең театрларга эш калмаячак. Менә шул драматургияны да алга таба теге ничектер юл биреп, режиссерлар белән бергә утырып драматурглар, менә бу заманча иттеребрәк ничек итеп эшләргә була икән, нәрсәләр язарга, нәрсә белән кызыксындырырга безнең хәзерге тамашачыларыбызны. Менә шуны җәелдерергә кирәк безгә. Драматурглар бик кирәк, драматургия бик кирәк. Әлбәттә, теләсә кайсы проектны чынга ашыру өчен дә күпмедер күләмдә чыгымнар таләп ителә. Бер спектакльне тамашачы игътибарына җиткерү, сәхнәгә меңдерү никадәр чыгымнар сорый икән. Бер спектакльне күпмегә чыгару дигәндә, спектакльне аны бер тиенсез дә чыгарырга була. Аны 100 меңгә дә чыгарырга була, бер спектакльне. Була 10 миллионга да чыгарырга. Спектакльнең нинди кысаларда буласын белеп, менә былай гына әйтик, моноспектакль дип әйтик. Без аны куябыз икән әгәр дә тышта урамда, без теге үзебезнең киемнәрне алып, монолог сөйләп, шулай итеп спектакль куярга була. Була шундый кыйбат киемнәр белән, зур киемнәр, зур декорациялар белән 10 миллионга да чыгарга мөмкин ул спектакль. Шуңа күрә һәр спектакльнең үз бәясе. Театрны актерлардан башка күз алдына да китереп булмый. Фәнис Наилевич бүгенге көндә кадрларга кытлык юк дип белдерде. Яшь актерлар да театр ишекләрен кагып тора. Бүген 17 актер чират көтә. Әлегә урыныбыз гына юк ди. Яңалыкларга килгәндә безнең менә хәзер лабораторияда сайлап алынган бер әсәребезне мингезәбез сәхнәгә. Ул Салават Юзеевның «Кияү урлау» дигән спектакле. Безнең октябрь башында ул премьерасы булачак. Андан соң менә шушы сезонда безнең лаборатория түгел инде, бу фестивалебез. Һәм безнең Венгриядан бер режиссер кайтачак, татар ул Сәрдәр. Ул спектакль куячак бездә. Һәм безнең грант тотканыек Асыл кош дигән спектакль чыгарга тиеш. Ул семья спектакле. Ул менә бик матур булырга тиеш. Музыкаль спектакль. Балаларга да, олыларга да, яшь буынга да бара торган. Театрны әлбәттә драматургиясыз күз алдына да китереп булмай. Драматургия театрның иҗади эшчәнлегенә, идея эчтәлегенә, сәнгать технологияләренә тәэсир итә. Шуңа да аның заман таләпләренә җавап бирүе аеруча да мөһим. Заман таләпләре дигәндә көн кадагындагы темалар, актуаль мәсьәләләр, халыкның күңелен борчыган сораулар күз уңында тотыла. Татар театры үсеше хакында сүз йөрткәндә, узган гасырның 70-нче елларында әсәрләре театр сәхнәләрендә дөнья күрә башлаган күренекле драматург, җәмәгать эшлеклесе Туфан Миңнуллинны әйтми калу мөмкин түгел. Аның Әлдермештән Әлмәндәр, Әниләр һәм Бәбиләр, Диләфрүзгә Дүрт кияү, Гөргөри кияүләре кебек пьесаларын белмәгән кеше сирәктер. Туфан Миңнуллинның каләме шул кадәр оста ки, аның язганнары бер генә кешене дә битараф калдыра алмый. Татар театры үсешенә Туфан Миңнуллин чыннан да зур өлеш кертә. Бүгенге көндә Түбән Кама Татар дәүләт драма театры аның исеме белән атала. Алга таба драматурглар исемлеге Мансур Гыйләҗев, Зөлфәт Хаким, Хабир Ибрахим, Данил Салихов, Рәдиф Сәгъди, Рыкаил Зәйдулла һәм башка исемнәр белән тулылана. Мансур абый Гыйләҗев белән очрашып, сөйләшү бәхетенә дә ирештек. Тулырак киләсе сюжетта. Гомумән театр турында сөйләшкәндә, мин нәрсә әйтер идем? Минем бик шундый нык оптимист буласым килә, сәнгать мәсьәләләрендә, театр мәсьәләләрендә. Ләкин менә тирән оптимизмга бүгенге көндә нигез әллә ни юк.
әллә ни күренми. Гәрчә шәп яңалыклар бар театр дөньясында. Мәсәлән, Камал театрының яңа бинасы төзелергә тиеш. Менә иске бина искерде. Аннары инде кайбер район үзәкләрендә хәзер яңа театрлар, дәүләт театрлары ачыла. Бу да яхшы күренеш минемчә. Ул сирәк очрый торган, башка төбәкләрдә андый күренеш юк. Мәсәлән, Мамадышта театр ачылды, аннары инде Буа театры бик көч җыеп бара. Мансур абый Гыйләҗевнең татар сәхнәсендә куелган Бишура, Казан егетләре, тагын Казан егетләре исемле пьесалары буенча куелган спектакльләр аеруча да зур уңыш казана. Тик ул бүгенге драматургия кризис хәлендә дип саный. Бер көнне без Нияз Игланов белән сөйләшеп утырабыз. Сөйләштек инде менә яшь драматурглар арасында. Мин аннан сорыйм, нишләп яшь драматурглар арасында күбрәк хатын-кызлар? Ул әйтә, иратлар бит акча эшләргә тиеш ди. Драматургиядә бер нинди теге матди яктан ниндидер менә уңыш алып булмый һәм акча мәсьәләсендә бик зур авырлык. Мәсәлән, менә мин быел 3 пьес яздым, име? Ул пьесалар әле куйыламы, куелмыймы? Шундый нәрсә дә бар бит. Бик күп пьесалар бит куелмыйча шулай өстәлдә яталар инде, име? Мин алдым гонорар быел 2019 елда куелган пьеса өчен. Менә без 2-3 ел көтәбез үзебезнең гонорарларны. Әле ул гонорарлар урам сиберешү акчасына да җитмиләр. Шул кадәр ким дәрәҗәдә безне бәйлиләр хәзер. Менә бу нәрсә мине гаҗәпләндерә. Мансур абый белән күрешкәнбез икән инде, аның киләчәккә булган планнары, бүгін инде әсәр өстендә эшләү турында сорамый булдыра алмадым. Мин хәзер менә сценарий язарга җыенам. Безнең менә Исәнмесез дигән фильм чыкты экраннарга. Аны мин бик уңышлы фильм дип саныйм. Шуңа күрә ул миңа бик зур этәргеч, ул миңа дәрт уята, ул миңа фильмның уңышлы булып чыгуы миңа көч бирә. Менә хәзер бүгенге көндәге хатын-кыз татар хатынының язмышы турында пьеса язарга җыенам мин. Менә Илдар Гафаров белән бердәмлеккә дип уйлыйм инде. Менә хәзер материал туплыйм. Яңа елга кадәр менә Алла бирсә, ул сценарийны язып бетерәмен мин. 2000 еллар башында татар милли драматургиясы торгынлык чоры кичерә. Яшь авторларга яңа сүзгә кытлык барлыкка килә. Әлеге хәлне үзгәртү максатыннан Татарстанның Мәдәният министрлыгы һәм Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры тарафыннан яңа татар пьеса бәйгесе игълан ителә. Бәйге аноним рәвештә оештырыла. Авторлар пьесаларын псевдоним астында тапшыралар. 2002 елда беренче конкурска 150-дән артык пьеса кабул ителә. Аларның күбесе театрлар сәхнәләрендә куела. Конкурс үзенең кирәклеген раслый һәм һәр ел сайын уздырыла башлый. Яңа татар пьеса хәрәкәте елдан ел үзенең орбитасына яңа авторлар, төрле театрлар, режиссерларны җәлеп итә. Үсә һәм киңәя. Яңа татар пьеса бәйгесе театр дөньясына Илгиз Зәйниев, Сөмбел Гафарова, Артур Шайдуллин кебек яшь драматургларның исемнәрен ачты. Яшьләр белән бер рәттән урта һәм өлкән буын драматургларына да яңа әсәрләр язарга этәргеч бирде. Бүгенге көндә яшь драматургларны ачу һәм үстерү өстендә Татарстанда шактый зур эш башкарыла. Театрлар, Мәдәният министрлыгы тарафыннан бәйгеләр, лабораториялар, мастер-класслар оештырыла. Шундый яшь драматургларыбызның берсе, вербатим жанрында иҗат итүче, күп бәйгеләрнең катнашучысы Энҗе Гыйззәтованың да бүгенге татар драматургиясе хакында үз фикере бар. Аны тыңлап үтик. Мин ниндидер бер яңа өлкәдә эшләп карыйсым килгән иде, шуңа күрә шул жанрда тукталдым. Минем өчен бик кызыклы булып тоелды минем өчен. Чөнки син үз-үзең белән эшләмисең, бүлмәдә утырып, үзеңне язып, син кешеләр белән аралашасың, син кешедән интервью аласың, син менә шул кешеләрнең фикерләренә, сүзләренә таянып язасың. Һәм минем өчен бу ничектер кызыграк булыр дип тоелды. Ниндидер бер яңа ачылыш булыр дип тоелды. Шуңа күрә мин шул жанрда тукталдым. Алдарак әйтеп киткәнчә, Энҗе вербатим жанрын сайлаган яшь каләмче. Әйтергә кирәк, бу жанр безнең халыкка бик үк таныш түгел әле. Вербатимны икенче төрле документаль театр дип тә атыйлар. Ягъни ул тормышта булган вакыйгага нигезләнә. Әсәр герой белән әңгәмә яки монолог форматында бара.
Бүгінгі күнде мен яш өсмірлер үшін пьеса язырға жиынам. Бұл менің үшін шулай бір яңалық бұл, чөнки мен алар үшін әлі бір қашанда язып қарамаған едім. Инжи яңа татар пьесасы бәйгесендә җигеп, аның иҗат җимешен Камал театры сәхнәләштергән иде. Ишекләр спектакле шул рәвешле дөнья күргән әсәр. Меніңше ол бір қашанда автор көз алганча болып шықмас, чөнки режиссерның үз карашы бар, актерның үз карашы бар. Алар ничектер үзенчә хис итәләр, үзенчә тоеп, ничектер менә шулай итеп бирергә тырышалар. Шуңа күрә бу минем беренче куелышым булгач, минем өчен бу әлбәттә бик җиңел үк кенә булмады дип әйтә алам. Әмма дә шулай мин аны берничә тапкыр карагач, ул инде син аны аңлыйсың. Ул режиссер һәм актерлар аны байытты. Мин күргәнчә булмаса да, алар аны байытты һәм мин алар белән канәгать. Заман драматургиясы көн кадагында булган төрле темаларны күтәрә. Иҗтимагый, психологик, иҗтимагый, сәяси, рухи, гаилә, милләт һәм башкалар. Заман пьесалары аша мегаполислар һәм провинциялар мәдәнияте белән танышырга, уңышка ирешү серләрен ачыкларга, сәясәткә күзәтү ясарга, кешелек тормышын анализларга мөмкин. Заман драматургиясында зур катлам документаль пьесалар. Аларның нигезен вербатим тәшкил итә, ягъни реаль кешеләр белән интервью, алар сөйләгән вакыйгалар, монологлар, реаль тарих. Вербатим бүгенге тормышны реаль күз аларга ярдәм итә. Ул заман театрларында шактый популяр. Җыеп әйткәндә, хәзерге драматургия җәмгыятьтәге үзгәрешләр белән тыгыз бәйләнештә үсеш һәм үзгәреш кичерә. Тема проблемалар киңлеге, жанрлар төрлелеге дә шуңа бәйле. Татар дөньясында күрсәтелмәгән, театрда, кинода күрсәтелмәгән бик зур, бик көчле, бик кызыклы темалар бар. Ул мәсәлән, безнең менә чит илләргә таралуыбыз, Себер темасы, сугыш темасы ачылмаган, революциядә ничек катнашканнар, ничек менә Иван Грозный темасы, Казанны алу темасы. Менә бу бик зур темалар. Мөхаҗирләр темасын да нык ителмәгән, күрсәтелмәгән, тасвирланмаган театр кино дөньясында. Менә шундый темалар бик күп. Ялгызлык темасы. Бездә шундый менә зур темалар бар. Бездә фантастика дигән нәрсә юк, Менә шундый темаларны күрсәтергә кирәк бит, күтәрергә кирәк. Габдулла Кариев исемендәге театрның баш режиссеры Ринат Аби Аюпов исә бүгенге драматурглар нинди темаларга яза дигәндә бер сүз белән җавап бирде. Мәхәббәт. Мәхәббәт әйтегәндә ирнең хатын кызга гына булган мәхәббәте түгел, ә монда киң фәлсәфәдә киңрәк юнәлештә алынган мәхәббәт, илгә, тормышка мәхәббәт, балаларга мәхәббәт, гомумән үз эшеңә булган мәхәббәт. Менә шундый темаларны яктыртырга тырышалар хәзерге заман драматурглары. Драматургияга бәйле тагын бер мөһим әйбер, ул да булса әсәрнең теле. Сәхнә әсәрендә сөйләм аңлаешлы һәм гади булырга тиеш, чөнки театр тормыш көзгесе. Спектакльдәге персонажлар ни кадәр тормышчан сөйләшсә, тамашачы аларны шул кадәр якынрак кабул итә. Сәхнә әсәрләре туган тел үсешенә турыдан-туры йогынты ясый. Тамашачыларның сүз запасын киңәйтә, тел байлыгын үстерә. Сәнгать әсәренең көче дә шунда. Сыйфатлы булганда ул үзе артыннан ияртә, камиллеккә өнди. Шуңа да театрларда куелган спектакльләрнең тамашачыны җәлеп итә алырдай булуы, заманча кызыклы темалар күтәрелүе бик мөһим. Бигрәк тә яшь тамашачыларда театрга мәхәббәт уяту өчен заман белән бергә атлау кирәк. Шунысы кызык. Кагыйдә буларак татар театрларында тәрҗемә әсәрләре әллә ни уңыш казана алмый. Татар тамашачысы үз милләтен, тормышын, көн күрешен чагылдырган пьесаларны аеруча да яратып кабул итә. Тәрҗемә әсәре ни кадәр генә камил булса да, ул күпчелек тамашачының күңелен яулый алмый, ясалма килеп чыга. Шуңа да татар театрлары дөнья һәм Россия классиклары, чит ил һәм рус заман драматурглары әсәрләрен сирәк сәхнәләштерә. Бу турыда театр тәнкыйтьчесе Нияз Рәүф улы Игламовның фикерен ничек икән? Кай вакыт, әлбәттә, кай вакыт тәрҗемә әсәр булса да, аңа халык бик яратып йөри. Мәсәлән, безнең кеше залда барган җайның бер көнендә
Ул инде хәзер 10-нчы ел бара, 10-нчы сезон, ну, бер 5 сезон аншлаг белән барды. Аңа халыкның кызыксыну бик зур ул вакытта. Хәзер дә җыйрый халык, ләкин, ну, бераз инде аңлыйсыз инде, тора-бара һәрбер спектакль инде бераз искерәя һәм, ну, аны карамаган тамашачы калмады инде, кем теләгән карады. Балай Ричардны алганда, ну, нишләп инде без бит бу ниндер, белмим, рус теленә тәрҗемә итәләр бит инглиз теленнән. Нишләп әле без теге инглиз теленнән тәрҗемә итә алмыйбыз, я рус теленнән, я башка телләрдән. Мольер бездә бик матур итеп бара. Нияз әфәнде белдерүенчә, элек театрларга җитәкчелек тарафыннан план куелган. Янәсе, елына фәлән хәтле тәрҗемә әсәре, фәлән кадәр үзебезнең драматургларның пьесаларын сәхнәләштерергә кушылган. Хәзер исә анда әйбер юк. Театр кайсы әсәргә алыначакны режиссерлар хәл итә. Ояз Гыйләчевнең бик тирән мәгънәле пьесалары бар, димме? Алар Чехов әсәрләрдән ким түгел дип саныйм мин. Алар бит милли әсәрләр. Шуңа күрә алар артистларга да, безнең тамашачыга да якынрак. Шуңа күрә дөресен әйткәндә, мин бүгенге көндә бик хупламыйм тәрҗемә ителгән әсәрләрне. Нәрсә табабыз инде? Аннары без бит тәрҗемә әсәрләр куеп, нинди гениаль спектакль күрдек без. Мин бер нинди менә соңгы 30-40 елларда инде мин бүтән премьераларны, бүтән спектакльләрне карап барамыймы? Нинди тәрҗемә әсәр, шундый менә ис китәрлек менә спектакль, Әлмәндәр дәрәҗәсендә мәсәлән булсын дибейме? Кайда нинди спектакль? Куеп карадылар бит инде, Шекспирны да, Островскийны да, төрле бүтән авторларны куеп карадылар. Ләкин нык тирән мәгънәдә уңышлы спектакльләр тәрҗемә әсәр нигезендә минималь күргәнем юк. Режиссер Ринат Аюпов исә театр сәхнәсендә тәрҗемә әсәрләре булу беренче чиратта актерларга да кирәк дип белдерде. Чит милләтләрнең әсәрләрен уйнау аларны яңа эзләнүләргә, өйрәнүләргә этәрә. Билгеле бер кысалардан чыгарып, үзен яңа калыпта сынап карарга этәрә ди ул. Шител драматургиясе, ягъни тәрҗемә ителгән әсәрләр, ул безнең мөхитне чагылдырмый инде, ансы аңлашыла. Ләкин шулай да әлеге тәрҗемә ителгән әсәрне татар артисты уйный бит. Татар артисты үзенең күңеле аркылы уздыра һәм әлеге әйтик тәрҗемә әсәр, рус классигы мовланда, әйтик инглиз, француз, Италия драматургиясе булсын манда тәрҗемә ителгән. Барыбер анда әлеге булачак спектакльгә татар каны эләгә. Татар әйтик эмоциялар эләккәч, ул үзеннән үзе теге татар мөхитенә кирип, иреп, ул тәрҗемә әсәре түгел, татар әйберенә әйләнә. Бүгінгі көндә татар драматургиясы яңа исемнәр, яңа авторларга мохтаҗ. Дөньяга яңа сүз әйтергә теләгән иҗатчылар әле табылыр. Татар драматургиясы үсешеннән туктамас дигән өметтә калабыз. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар драматургиясы, татар театры һәм татар драматурглары, драматургияның заманга бәйле үзенчәлекләре, театрлардагы роле, туган телгә йогынтысы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүзә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тенҗе путмейнде. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.